Чираттагы кытлау хатыбыз Иске Кулатка районы Яңа Терешка авылына юллана. Бүген үзенең матур туган көнен, 50 яшьлек алтын юбилеен райондашыбыз Арифуллина Гөлфия Загидуловна каршылый. Аны әлеге гомер бәйрәме белән яраткан тормыш иптәше Васим Расимович, кызы Альбина, кияве Рушан, Алина, оныгы Сабрина, кайнатасы Расим Зәннәтулович, кайнанасы Закия Сабировна ихластан кытлыйлар. Безнең якыныбыз 1969 елның 1 майында дөньяга килә. Самара шәһәрендә уку йортын тәмамлап, яңадан туган авылына Яңа Терешкага кайта. 1995 елны сөекле әткәебез белән гаилә коралар алар. Безне ике сөекле кызларын Альбина һәм Алинаны тәрбияләп үстерәләр. Әле күптән түгел генә әби-бабай бәхетенә дә ирештеләр алар. Соңгы 7 елны ул авыл почтасында хезмәт итә. Авылда аны барысы да белеп, танып, яратып хөрмәт итәләр. Кадерле хатыным, бүген синең генә түгел, әйтде гомумән гаиләбезнең олы бәйрәме. Бүген барыбыз бергә синең алтын юбилееңне каршылыйбыз. Сиңа ничә яшьләр генә тулса да, минем өчен әле тәүге тапкыр күргән яшь кыз сыман матур күренәсең. Мин сине элеккечә үк, әллә инде оннан да көчлерәк яратам. Рәхмәт сиңа тулы тормышым, газиз кызларым, сөекле оныгым өчен. Бәхетле бул. Син бәхетле булсаң, без дә бәхетле булып яшәрбез. Кәкүкләрнең тавышын тыңлама, исәпләп елларың, көннәрең. Без исән, без бар бит дөньяда. Тыныч типсен назлы йөрәгең. Тормышымның тиңсез бизәге син, ышанычлы ныклы терәгем. Син булганга күрә янәшәмдә тыныч тибә минем йөрәгем. Барлык балаларныкы кебек, безнең дә телебез әни, әти сүзе белән ачылган. Әниебезнең йомшак куллары, ягымлы тавышы, моңлы җырлары безгә шатлык китерә. Ярый әле әниебез, янәшәбездә син бар. Көннәребез син булганга аяз, төннәребез син булганга ай йолдызлы һәм якты. Салкыннарда күңел җылыңны биреп җылытасың. Безнең өчен ял димисең, һәр вакыт хезмәт итәсең. Рәхмәт газизыбыз барысы өчендә. Аллаһы Тәгалә саулыгыңнан аермыйча, безне мәңге сабый итеп, сине 100 яшеңәчә якыныбыз яшәтсен. Котлы булсын әниебез алтын юбилеең, яшә озак син еллар. Кайда гына хәзер йөрсәк тә без, барыбер сиңа илтә бит юллар. Йомшак җилләр төсле тавышыңа бик сагынып әнкәй кайтабыз. Исәнме дип, ниләр икән эшли дип, минут саен уйлап ятабыз. Йөрәккәең синең озак типсен, алда юбилейлар күп булсын. Мул табыннар, сый-хөрмәтләр белән, якыннарыбыз белән өең тулсын. Әниебез, сине яратабыз, гел карыйбыз сиңа сыкланып. Насыйп итсен бергә яшәүләре, бары бәхетләргә шатланып. Кадерле Гөлфия Загидуловна, якыннарыгызның бар теләкләре чынга ашсын. Алдагы тормышыгыз алтыннан да кыйммәтлерәк булсын. Бәхетле булыгыз, алдагы җыр сезгә бүләк булып яңгырый. Казанны! Бүген бездә олы бәйрәм, ягъни йөменең бәйрәме. Без балалар көтеп алдык синең туган көнеңне. Taralsın sağışımınlarım, kaygıları taralsın. Seni mınglı sandıgaçtay, bir matur jer yaralsın. Yıllanma, yanımı yıllanma, yaşını yaşıp sen. Sarışlarını ezgeçir, yaprakları tensip sen. Yıllanma, yanımı yıllanma, yaşını yaşıp sen. Sarışlarını ezgeçir, yaprakları tensip sen. Albert Ralli'ye ne gelsin? Kazandı!
Eğer de koşamsanız ki yüzden bir iyi başlayın. Kozgalma, yani yemin kozgalma. Gülmenin yaraları Yaşlığının dizi bulup bu ikide bağlaların. Ederiz bakalım. Yıllarma